Шаран районында яшәүче кызлар егеттер спортты бик нык ярата. Әлеге вакытта бында балалар ижады һәм спорт үдәге тәрбияләүчеләре лапта һәм дзюдо буенча республика ярыштарына әзерләнә. Спорт комплекстың ике залында иң көчлеләрне билдәләү өчен парлы күнекмәләр оештырыла. Был спорт түңәрәкләренә райондың төрле авылларыннан 50-нән ашу үсмер шөгыльләнә. Biz Ruski Laptaga классташлар белән йөрибез, дуслар белән йөрибез, яратып йөрибез. Монда Шораннан да киләләр, бүтән авылларда киләләр. Без дуслашып беттек уже, сөйләшәбез, уйнайбыз. Укуны да читтә калдырмайбыз. Әйткәндәй, урыс лаптаһы туп һәм бита менән халык команда уены. Уендың максаты уенса югарыга ыргыткан тупты бита менән каршы якка булдыра алган тиклем алсрак хугып, каршы якка йөгерергә, каршы яктар тупты тотып йөгерүчегә тейдерергә тиеш. Уңышлы йөгереп килгән өчен командага мәрә истелә. Тиешле вакыт исендә күбрәк мәрә йыйган команда еңүче була. Дзюдога килгәндә ул спорт көрәше булып һанала. Бокс, карате һәм башка көрәш төрләреннән айырмалы рәвештә дзюдо партнерга каршы ташлау, авыртыру, тотып тору һәм буу күк алымдырга нигезләнгән. Дзюдо менән шөгыльләнүче алдында физик тәрбия, кул көрәшенә әзер булу, аңды яхшырту максаттары тора. Ә буның өчен инде тәртипле, ныгышмал, әдәпле, уңышка ирешер өчен тырыш булыр кирәк. Шарандарга афарин. Дуслар, һез нинди спорт ярыштарында катнашагыз? Ошо туралы безгә язып җибәрегез. Назгөл Салихова, Альфина Андреева, Тау-Тау хәбәр өчен.